Исәнмесез музыкаль каймак хит парадын караучы дуслар. Телеэкраннарда мин Зөлфәт Зинуров. Тапшыруны башлаганчы сезне котлыйсым килә. Табигатьтә җәй, урамда җылы, авылдагы 1 сәгатьтә сезне шәп премьера һәм сез яраткан җырлар, клиплар көтә. Экраннар янына якынрак килегез. Башлыйбыз. Быел җәй бик эссе булырга охшап тора. Музыкаль каймак хит парадында да шундый һава торышы көтелә. Ышанмыйсызмы? Әйдәгез бергәләп кайнар премьераны каршылабыз. Бу атнада резидентлар рәтенә Фәйрүзә Захидуллина өстәлә. Тыңлыйбыз. Awur şaqta gülsün kirə
Бу атнада 9-нчы баскычка төшкән Аиданың июньгә әллә ни планнары юк. Аның каравы июль башында булачак бик мөһим чарага әзерләнә ул. Мәрхүм кызы Аида хөрмәтенә балалар җыеп бәйрәм уздырырга тели икән. Барлык серләрен дә ачып бетермик. Калганын Аида үзе сөйләр. Ә хәзер игътибар экранга. Аиданың Time TV Production командасы белән төшерелгән клибын карыйбыз. Yıldızlardan birge jiyar idik biz tanış isimler düşlerimde hamon seni ko'rem unutamay u hislar esimde esingdami yıldızlardan birge jiyar idik biz tanış isimler düşlerimde hamon seni ko'rem unutamay Esingdami qishlar manga damlab o'tkazdik biz yozgi kishlarni o'ylarimiz har chog' bir bo'lsa da yashirdik biz siyu hislarim esingdami yulduzlardan birga jiyar edik biz tanish ismlar tushlarimda hamon seni ko'ram unutamay u hislar esimda esingdami yulduzlardan birga jiyar edik biz tanish ismlar tushlarimda hamon seni ko'ram unutamay u hislar esimda Esingdami do'stim sirlar o'rtaq so'zlarimiz bizning bir edi g'amlar o'tgan yo'llar kesishmagan bugun bizning seyu yo'lingda esingdami yulduzlardan birga jiyar edik biz tanish ismlar tushlarimda hamon seni ko'ram unutamay u hislar esimda esingdami yulduzlardan birga jiyar edik biz tanish ismlar tushlarimda hamon seni ko'ram unutamay u hislar esimda Esingdami yulduzlardan birga jiyar edik biz tanish ismlar tushlarimda hamon seni ko'ram unutamay u hislar esimda esingdami yulduzlardan birga jiyar edik biz tanish ismlar tushlarimda hamon seni ko'ram unutamay u hislar esimda Көннәрдән бер көнне бер официант үзенең сөйгән ярын очрата. Ул аңа беренче күрүдән гашыйк була. Алар бергә җырлый, бергә бии. Бу Зөлфәт нинди әкият сөйли инде дисездер. Әкият түгел. Хәзер карыйсы клипның кыскача эчтәлеген сөйләп бирдем. Кешедән ишеткәнче үз күзләрең белән күрү яхшырак. Шуңа күрә Ландыш Нигъмәтҗанова белән Фәрит Таишевны җырлатабыз.
күргәч тормышым үзгәрде, яңа биттән башланды. Тауларны күчерергә дә әзер синең өчен җанкаем. Яратам сине һәм мәңгелеккә, буш сүзләр түгел бердә. Башларымны әйләндереп кенә яшәрсең микән гөлдә. Әйләнә, әйләнә, әй башларым әйләнә, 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 күңелем сиңа бәйләнә, йөрәгем түрендә үтеп кердең син генә, тормыш матур икән ул яшәгәндә, мәхәббәттә. Әйләнә, әйләнә, әй башларым әйләнә, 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 күңелем сиңа бәйләнә, йөрәгем түрендә үтеп кердең син генә, тормыш матур икән ул яшәгәндә, мәхәббәттә. Мәхәббәттән башлар әйләнә, куллар кулга бәйләнә. Сөюемне әйтеп йөрмәсәм дә күзләремнән күргәнә. Ярым булып, парым булып кына яшәргә дә яшәргә. Яратам сине дип гомер буе язсын безгә яшәргә. Әйләнә, әйләнә, әй башларым әйләнә, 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 күңелем сиңа бәйләнә, йөрәгем түрендә үтеп кердең син генә, тормыш матур икән ул яшәгәндә, мәхәббәттә. Әйләнә, әйләнә, әй башларым әйләнә, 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 күңелем сиңа бәйләнә, йөрәгем түрендә үтеп кердең син генә, тормыш матур икән ул яшәгәндә, мәхәббәттә. Әйләнә, әй башларым әйләнә, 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 күңелем сиңа бәйләнә, йөрәгем түрендә үтеп кердең син генә, тормыш матур икән ул яшәгәндә, мәхәббәттә. Әйләнә, әйләнә, әй башларым әйләнә, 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 күңелем сиңа бәйләнә, йөрәгем түрендә үтеп кердең син генә, тормыш матур икән ул яшәгәндә, мәхәббәттә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә дип җырлый Ришат Фазли Әхмәтов. Аның бу җыры һәм клибы күпләрнең күңеленә хуш килде. Ә клип TMTV Production командасы белән төшерелде. Әйдәгез әле бергәләп карыйк. Брат, кайгыда да шатлыкта да гел бергә булырбыз. Без сине ташламаячакбыз. Рәхмәт сезгә, җегетләр, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә шулай бергә яшәргә сыгылда көннәрдә дә гәз. Үкенмә үткәннәргә, үкенмә киткәннәргә. Үкен син дус булып йөреп, сереңне сүткәннәргә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенүләр, сагышлар, югалтулар, табышлар. Һәр кемгә дә аерым-аерым бирелә шул язмышлар. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенмә үз
үзеңем кешеләрнең сүзенә һәр вакытта дөресен әйтеп туры кара күзенә Zorlanma bilgenlerge, qarama külgenlerge Işanma məngige deyip, vəqdələr birgenlerge Ökünmə sözüne, keşilərinin sözüne Hər vaxtda dərsin dur qara gözüne Нәрсә кирәк мин сиңа мондый килеш? Sözüne, keşilərinin sözüne Hər vaxtda dərsin əydib dur qara gözüne Hər vaxtda dərsin əydib dur qara gözüne Июнь ayında жырчы Рамил Закиров Сабантуйлар дөньясында булачак. Быел Сабантуйны эшләп кенә түгел, авылга ял итәргә кайтып үткәрәсем килә ди ул. Чөнки Рамилнең инде 10 елдан артык туганнар белән җыелышып, яңа киемнәрен киеп, караучы буларак Сабантуйга төшеп ял иткәне юк икән. Хыялың чынга ашар дип ышанабыз. Һәм клибыңны куеп җибәрәбез. Ну, bu Рамил гүрсенға қалайынды ол. Ғымыр бойы шулай болды ішінде ол. Ойдасы ойынды ол. Егітлі, әйдәңіз біздің екен жырны жар, ә? Ойды. Ғымырлар үтә, ай-ай бәжәп, тәк-тәк-тәк-тәк-тәк, шулай яшьлегімдә килә қаласы. Ялкынлы мәхәббәт хисләре шатлыклы иртәләр кичләре яшьлекнең тылсымлы язлары йокысыз аттырган таңнары шулай ай йөрәкнең дәртле ярсуы гомерләр үтә ай бәхет көтә шулай яшьлегемдә килә каласы яшьлекнең иленедә былбыллар сайрыйлар күңелдә иңнәрдә канатлар талмасын мәхәббәт янәшә атласын гомерләр үтә бәхет көтә
Жырчы Роман Плеханов июнь айында үз тамашачыларын сөйіндірәшәк. Қазіргі вақытта ол 2 яңа жыр үстінде эшли. Демәк, ұзақламый премьералар көтелә. Бұлардан тыш Роман сабантуйларда да катнаша икән. Аның TMTV Production командасы белән төшергән клибы безнең хит-парадта бүген 5-нче. Карыйбыз. Икән мәхәббәт инде бүтән, агып китсен сагыш ярлар буйлап бездән. Йөрәктә ярату дәва юк аңардан. Син яракта, син булың сүз каршы ярдан. Яраталмам юк, яраталмам юк, яраталмам юк яңадан. Гөлкәдә сине, сөю каршы ярларда. Без бергә түгел, без ятлар бүген, араларда томан гына. Ике арада тик ике яр гына. Музыкаль каймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. Алсу Вәлиуллина бу атнада 2 баскыч алга күтәрелде. Һәр вакыт позитив, һәр вакыт дөрес тукланучылар рәтендә булган җырчыны котлыйбыз. Ә җыры тиздән сезнең экраннарда пайда булыр. Ишекләргә салган кулларым, соңгы телемнәрен миңа биреп,
Өзі құры қалған құлару Соңғы біліп нәрің меңір ерің Өзі құры қалған құлару Сенің құлар кірлерін үйуіп Топасанып біткен құлару Уттап ішіп салқын марда ішіп Сүйелленіп біткен құлару Яшьлек кызлар кулына да алмаштырмам әнкәй кулыңны шул куллар белән тагын бер кат иркәләшер әнкәй кызыңны Шул куллар белән тагын бер кат иркәләшер Яш җырчы, яңа йолдыз финалисты Марсель Закиров кыю адымнар белән алгы баскычка атлый. Бүген ул 3нче урында. Ә клибы сезнең экранда. Кояш минем күңелемә Күзеңә карап туймыйм Тик йөрәгемдәге сөюне Нишек әйтергә уйлыйм Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар яратам дип Күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар яратам дип Күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Мәхәббәт сөю билгесе Роза чәчәге белән Иң кызылын аларның җыен Синең яныңа киләм Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар яратам дип Күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар яратам дип Күккә йолдызлар язалар Хисләремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Yarattamın canım diye Şeşkeler suzam sina Yüreğimle böyle
mingla Asıtandan siyem deyip sarı kuşlar yaratam deyip Göke yıldızlar yazalar Hislerimini Allah'ta benim kulumda Sina deyip jiran kızlar rozalar Asıtandan siyem deyip sarı kuşlar yaratam deyip Göke yıldızlar yazalar Hislerimini Allah'ta benim kulumda Sina deyip jiran kızlar rozalar Июнь ул һәрбер артист өчен Сабантуйлар айы дигән фикердә Айгөл Бариева. Үзе дә әлеге милли бәйрәмдә чыгышлар ясый икән. Кызы белән улының эшләрдән, укудан бушаганын көтә икән җырчы. Алар белән бергә ялга барасы килә ди Айгөл. Шулай итеп, Айгөл Бариеваның планнарын барладык. Клибына да күз салыйк. Күңелеңдәге авыр ташны ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә Олы йөрәкле кеше күз яшьләре тамган чакта качып алырлык булсын аның койны кочагыннан Яшәр өчен көч тусын, яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше Шарапсыздан баш иелеп тәмам ардым дигәндә тик бер сүзе белән кабар канат куйсын иңнәргә күңлеңдәге авыр ташны ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә олы йөрәкле кеше яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше
Иң соңгы яңалыклар, яңа чыккан тапшырулар һәм кызыклы конкурслар безнең социаль челтәрләрдә. Языл, күзәтеп бар. Җиңүченең исемен тиздән ишетербез. Ә хәзер барлык катнашучыларны тагын бер кат карап чыгабыз. Yıldızlardan birge Jiyar idik biz tanışlı isimler Düşlerimde Haman seni görem Anlatılmayan o hisler isimde Eylene, eylene, ey başlarım eylene Eylene, eylene, tümülüm sana beylene Yüreğim süründe, tökürdün singine Durmuş matun iken o yaşayında Nahabette Ukinma o'z-o'zingam kishilarning so'zini har vaqtda darsin aytib tur qora ko'zini G'amlarlar sev o'ta ay baxт kutta shulay ay yuragining dardli yorsuvi Hislerimde Allah'ta benim kolumda Sina deyip жигам kızıl rozalar Yaşar için devam etu Bar muhabbet kışı Ömrüm buya bulsam iken Sen deyip yaşar kışı Тиз адымнар белән беренче урынга менеп җиттек. Бу атнада лидер позициясын Айгөл Хәернасова яулады. Җырчыны котлыйбыз һәм клибын сезгә тәкъдим итәбез. Tımlar
Июнь ayına start berdik. Jaylarınız yaxşı emotsiyalarga boy bo'lsin. Şol tilakda men Zulfat Zinurov sizning bilan sog'lasham. Tugul bir atnadan TM TV'da muzikal qaymoq topshiruvini qaramay qolmag'iz. Sog' bo'l.